исемем Руслан, Башкортостан Республикасының Мәләуез районынан. Руслан, ничә син ел, мин белгәнемчә син Санкт-Петербургта торасың. Ничә ел Санкт-Петербургта яшисең? Мин 2011 елдан Санкт-Петербургта. Онда укып сыктым да инде, шунда уже калдым эшләргә. Санкт-Петербург татарлары көчлеме, бердәнме? Әлбиттә бердәм. Әйдәм бер. Әлбиттә бердәм. Мына бергәләп килдек Мәскәүгә, волейбол уйнарга. Бик шатмын. Мәскәүдән татарлар штабында кунак булырга бик әйбәт каршыланалар, ашаттылар, хыйланалар. Зур рәхмәт сезгә. Менә күргәнеңчә матур итеп җыелалар алар. Нинди синең теләкләрең бар? Барыбызга да бу Мәскәү җәмәгатьчелегенә дә һәм барлык кешеләргә дә якынлашып килүче елда нинди теләкләр теләр идең? Теләкләр бүтәгә уңышлар һәм спорт направлениеһен килеп саенда үстерергә һәм киләһе елларда волейбол буенча тоже ярышлар үткәрергә һәм без уларда катнашыр идек. Динара. Джамиля. Откуда вы приехали? Мы из Москвы, но корни у нас нижегородские. И у тебя тоже? Да, мы сестры. О, здорово! Троюродные, да. Классно. А как часто вы приходите в штаб татар и что для вас значит это место? Почему здесь классно проводить время? Давай, Динар. Ну, мы стараемся прям вот каждое воскресенье сюда ходить по возможности, конечно. На самом деле, ну, место очень много значит, потому что здесь чувствуется вот это единство, братство какое-то, атмосфера домашняя, гостеприимство. Да, что-то семейное вот здесь оно обитает. Это очень ценится. А какие мероприятия вам здесь особенно нравятся, что по душе и что бы вы хотели еще привнести? Ну, по крайней мере, мне нравятся лекции от различных профессионалов в различных сферах. Это очень интересно, как для молодежи, так и для взрослых людей. И мало того, что ты находишься в этой доброй атмосфере семейной, так еще ты узнаешь что-то новое. Уже приближается к нам 2025 год. Какие бы пожелания вы хотели донести до всех своих друзей, коллег и всех татар нашего большого-большого мира? Будьте вместе, вместе мы сила, любви вам и здоровья. И самое главное, не бойтесь совершать ошибки, потому что мы все люди, все совершаем ошибки. Именно на ошибках мы учимся. Всем добра, любви, самое главное здоровье. Исәнмесез, минем исемем Камилә. Мин Мәскәүдә тудым. Миңа 16 яшь. Менә шулай. Мәскәүдә туып, шундый рәхәтләнеп татарча сөйләшәсең икән. Мин татар халык белән бик горурланам, шуңа күрә татарча чипчеста сөйләшергә яратам. Менә шулай матур итеп татар телендә сөйләшү сиңа кем өйрәтте? Ул гаиләдә шундый традицияләр, гореф-гадәтләр саклана. Әлбәттә, гаиләдән килә барысы да. Теләгең булса, син үзең дә өйрәнә аласың. Һәм минем авылда дәвәтием һәм дәвәни минем белән сөйләшәләр иде. Кечкенә чагымда, хәзер дә сөйләшәбез, Аллага шөкер. Менә шулай. Һәм мин татарский центрга йөрим, татар мәдәният үзәге Мәскәүдә. Менә шунда җырлыйм да, биим дә, бик яратам шушы дәресләрне. Әйе. Менә монда штабта син кайчан ул турында белдең, менә бу штаб турында. Ул сиңа бу мөхиткә нәрсә бирә? Бу мөхиткә нигә яшьләр ашыга икән дигән сөйләп кит. Минем сеңлем алып килде. Аңа бик ошаган иде бу урын һәм мин аның белән бер килгән идем. Мин башта уйлаган идем, мин бармыйм дип, аннары бер килгәч, шундый миңа ошаган иде. Без монда җырлар да җырлыйбыз, сөйләшәбез, безгә бик күңелле. Монда вакыт шундый тиз үтә. Менә шуңа күрә монда гел тартылып кына яшибез инде монда килергә, шундый шатлык белән вакытны уздырырга. Шулар белән шундый күңелле, шатлык белән сөйләшәбез, чипчеса татарча, алар белән танышабыз, башка илләрдән кешеләр белән танышабыз һәм сөйләшәбез. Шушы менә вакыт шундый шатлык белән, күңел белән шулай тиз үтә. Рәхмәт. Менә тиздән яңа ел якынлашып килә бит инде, әйме? Барлык татарларга да нинди теләкләр җиткерер идең? Нәрсә яшьләргә нинди сүзләр әйтеп була? Барыгызга да сәламәтлек, шатлык,
Телим иллерегездә тынычлык булсын, әтиәнигез сау сәламәт булсын һәм нәрсәләргә була. Һәм барысы да әйбәт булсын яңа елда. Сез менә яшьләр арасында молодежный сленг диләр бит инде. Менә яшьләр арасында нидер яңа елга кагылышлы, мәсәлән, кышка кагылышлы, я булмаса нидер менә күңел чараларга кагылышлы, нидер сүзләр, фразалар, фразеологизмнар бармы? Хәтерләмим. Менә синең өчен ул яңа ел кыш дигәндә нинди ассоциациялар тудыра? Яңа ел кыш шундый, белмим, минем яңа ел ассоциация шундый мандариннар белән, Карарга кирәк күбрәк. кар белән, чыршылар белән, безнең Мәскәү шундый матур бизәлгән. Менә шушылар белән ассоциация вообще. Рәхмәт. Син әйтә монда җырлар җырлыйсыз, нинди җырлар җырлыйсыз? Мин татар халык җырларын яратам. Һәм әлбәттә шушы җырларны җырлап горурланабыз халкыбыз белән. Менә шулай. Эң яраткан җырың нинди? Су буйлап мин бик яратам шул җырны. Карагыз микән? Икәү ярар. Әйдә, башлап җибәрмә кушылырмын. Идел биту тиран биту тиран биту кин биту шу тиран биту кин биту. Кучашева Юлия Равкатовна, я из Санкт-Петербурга. Родом сама из Башкирии. Сколько лет в Петербурге и как ты считаешь, как ты оцениваешь, сильно ли, дружно ли сообщество в Петербурге? Я 15, с копейкой 15 лет, более 15 лет в Санкт-Петербурге проживаю. Да, естественно, очень много организаций, но все организации Санкт-Петербурга общаются, проводят какие-то совместные мероприятия. Кстати, на следующей неделе будет у нас конференция, фестиваль «Татары на берегах Невы». Здорово. Всех ждете, видимо. Ждем, конечно, вход свободный, будем рады. Как раз-таки петербуржцы, разные организации представят себя, расскажут о культуре в Санкт-Петербурге, о проводимых мероприятиях. Также будет научная конференция. Очень известные люди будут выступать. Конечно, мы очень рады будем видеть вас. Скажи, пожалуйста, а какие впечатления о штабе «Татар Москвы»? Ты сегодня первый раз здесь? Первый раз, да. На самом деле очень тепло у вас, гостеприимно и настолько уютно. Мы как будто бы, мы на самом деле не ожидали, даже с Гульнарой общаемся достаточно давно, а первый раз здесь, и просто нет слов. Очень-очень здорово у вас. Что бы хотела пожелать на Новый год? Самое актуальное на данный момент – это мирного неба над головой, здоровья. И я предлагаю чаще встречаться, чтобы по хорошим поводам теплые встречи подобного рода были чаще. Почему важно татарам вот так объединяться? Что это дает? Я считаю, что татарам, башкирам в мегаполисах особенно нужно объединяться, потому что мы далеко находимся, как ни крути. Особенно Санкт-Петербург это проявляется. Мы далеко находимся от нашей малой родины. И, несомненно, это общение как-то сближает нас. Подрастающему поколению передаем опыт. И, естественно, это как бы неотъемлемая часть передачи опыта, культуры. Әйдә үзеңне әйтеп кара тагын, кем буласың, каян син, тумышыңнан каян килдең һәм Мәскәүдә син ничә ел? Мин инде Мәскәүдә 17 ел яшим. Үзем Казаннан, анда тудым, анда үстем. Мәскәүгә высшая школа экономики шунда кирдем, укыдым инде. Хәзер Мәскәүдә маркетолог булып эшлим. Булат, син димәк Мәскәүгә килдең бала булып. 17 яшь булып. Һәм сиңа бу 17 ел эчендә Мәскәү ничек дип тоела? Ул ничектер үзгәрдеме? Сиңа беренче мәртәбә килгәндә Мәскәү нинди булып тоелды? Ничек инде әйтелә, бик матур булды Мәскәү Собянин вакытында. Шулай там.
Үзгәрешләр тоясың димәк инде, әйме? Әмма Мәскәү инде авыррак яшәр өчен. Булат, сәясәтне, архитектураны калдырып, мәсәлән, мәдәният ягыннан дип сөйләсәк, татар тарихы, мәдәният ягыннан ничек итеп Мәскәүдә чаралар үткәрелә, ничек итеп менә сез матур итеп шулай очрашулар үткәрәсез икән. Шул турында сөйләп китәле, менә ул 17 ел дәверендә ничектер үсеш табамы ул мәдәният ягыннан татар телебезне үстерү, очрашулар үткәрү? Беренчесендән Рөстәм абый Ямалиевка бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мин инде татар штабына бер 6 ел киләмен, барамын. Шул соңгы 6 елда менә нәрсә күрәмен? Җыен дискотекалар, аннан соң менә татар штабының Telegram чат, Telegram каналлары бар. Анда кабинетлар бар, анда мәсәлә татар сабборд, татар там мотопокатушки, татарская мафия, менә шулай, менә төрле Чаралар, клублар оештырылган иде. әйе, менә шунысы булды һәм мин берәр нәрсә белән илгиләнсәм, берәр интерес күрсәтсәм, алар барысы да бар инде шунда. Сез кызыксыну уяткан темалар шулар арасында бар инде. Әйе, берәр нәрсә белән кызыксынсам, илгиләнсәм, илгинч, ул төрекчә була, кызыксынырга илгинч. Сез димәк төрек телендә күбрәк һәм яхшырак сөйләйсез. Шулаймы? Каян төрек телен беләсең? Мин Казанда төрек лисәсен бетердем. Аңлашыла. Әйдәле менә шул турында әйтеп карыйк. Сиңа менә бу очрашулар, шулай аралашу нәрсә бирә? Ул синең өчен ни өчен мөһим? Монда килеп, Татарстанга барып кайтып кебек, шулай исәплим, хис итәм. Шулай. Рухи көч мәсәлән бирәме? Рухи көч, нидер яңарыш? Ансы да бар, әйе. Рухи көч. Шулай. Монда татарча аралашып буламы бер-берең белән? Бик күп аралашмыйбыз, сөйләшмибез татар телендә. Әйе. Менә сиңа тагын да нинди үзгәрешләр булсын иде дип, нинди теләкләрең бар, нинди тагын темаларны кузгатыр идең син, нинди очрашулар, бәлкем нинди клублар тагын оештырыр идең син? Татар сыйныфлары булсын дип уйлыйм. Синең балаларың бар? Юк, үзебез өчен. Укыту мәсьәләсе. Әйе. Булсын дип. Димәк, ниндер татар телен дәресләре булса, я мәдәнияткә кагылышлы, кызыклы Әйе, татар класслары булсын дип. Шуның турында уйлыйм. Татар телендә мафия булса, тагын да. Әмма мин 6 елында бер тапкыр да булмадым шул татар мафиясында. Димәк, барып карарга срочно. Шулайдыр, әйе. Булат, тиздән яңа ел килә. Якынлашып килә 2025 ел һәм әйдәле шул турыда да сөйләшик. Синең өчен гомумән яңа ел ниндидер шундый күңелле чаралар нәрсә белән бәйле һәм нинди ассоциация тудыра? Яңа ел дигәндә нинди ассоциациялар синдә туа? Лыжи, ничек? Шана. Юк, шана санки. Үземдә бу там шаңгы. Шаңгы, нәрсә тагын? Апалар, әбиләр. Мин инде яңа елына Казанга кайтамын. Бөтен со всеми родственниками күрешәмен. Шулай. Родственники ничек? Туганнар белән күрешә. Әйе, туганнарым белән барысы белән күрешәмен. Шулай инде. Шаңгы минем өчен. Шаңгыда шуасын димәк, шаңгыда йөрисең. Әйе, быел менә яңа елны Уралда менә каршы алырга исәплим, ниятлим. Анда һәм шаңгычулар белән каршы алырга уйлыйм. Шәп, синең шундый кызыксынуың бар инде спортка кагылышлы. Әйе. Шулай. Әйдәле барысы өчен дә ниндидер матур теләкләр әйтеп китик әле яңа якынлашып килүче яңа ел белән кешеләрне котлыйк. Мин бөтен татарларга яңа елда
тагын да күбрәк, ныграк татар телен өйрәнергә телим. Тагын ниндидер теләкләрең бармы? Гомумән, бәлкем татар теленә дә бәйле түгелдер, әмма безнең тормышыбызга бәйле. Саулык, сәламәтлек. Безнең Мәскәүнең татар теле җәмәгатенә менә татар телен бераз ныграк белергә, өйрәнергә яңа елда телим. Сәламәт булыгыз, дуслар. Етеп килгән яңа ел менән котлайм. Яңа ел белән. Яңа ел белән, дуслар. Кадерле дуслар, безнең каналга язылыгыз, баш бармакларыгызны куегыз һәм кыңгырауга басыгыз. Язылыгыз безгә.